исемем Айбулат Кабиров. Мен Ифкет турбаслы яңгын һүндерү бүлексәһенең каравыл начальнигы. Был өлкәлә мин 2 ел эшләп киләм. Миңа 23 яшь. Әле без хәвефле урынга түгел, янгынды шартлы һүндерү сараһына юнәлдек. Безнең бүлексәгә Ифкет турбаслы мәктәбеннән сигнал килде. Бұл сара тәҗрибә өчен генә булһа ла, ысын янгында кебек без уяу һәм етез булырга тиешбез. Тугаева 210-3. 210-3 Тугаева на приеме. Ни өчен был һөнәрне һайланым? Сәбәбе бала сагымдан ук 4-нче сыйныфта укыганда күрше урамда өй янгайны. Шуны һүндерергә ярдәм иткәнем исемдә. Икенчедән 9-нчы сыйныфта беткәс, нинди һөнәр буенча белем алырга дип уйлап йөргәндә, бер туган агаем ошо һөнәр буенча укырга, белем алырга кәңәш биргәйне. 9-нчы сыйныфны тамамлагач, радиоэлектроника колледжына укырга кирдем. Здравия желаю. Как дела? Все хорошо, как у вас? Колледжда белем алуы нык мавыктыргыс ине. Ысын ир егеттәрдә әзерләйләр монда. Укуда һәр бирмәне, нык тырыштым. Башкортстан Республикаһы башлыгы стипендияһын алып утырдым. Ой, Айбулат, здравствуй. Здравствуй, Айбулат. Исәнме саумы? Матур гайбәткә үзең ничек? Аллага шөкер. Менә иптәшләр, бу безнең укучыбыз. Кызыл дипломга безнең колледжны бетергән. Матур иттереп, әйбәт иттереп пожарный охранада эшләй. Безнең гордостьнда. Барысы да шундай булсалар, рәхәт булар укытырга. Скорость минимальная, дорожное покрытие разбито, как поняли на прием. Поняла вас. Дорожное покрытие разбито, скорость минимальная, время 15:59. Янгын сыкканда тревога буенча без 35-45 секунд эчендә әзер булып, частьтан сыгып китәргә тиешбез. Тревога ишеткәс, башта бер уй да юк. Мускул хәтере тидерме әле? Безнең эшкә лә кагыла бул. 10 на приеме. Ближайший пожарный гидрант Молодежная 24. Как поняли прием? Понял вас, ближайший пожарный гидрант Молодежная 24. Безнең төп максатыбыз авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм кулы һузу. Янгын урынына барган сакта без егеттәр менән үз-ара аралашып план курып барабыз. Тәгаен урынга барып иткәс, янгын һүндерүне каравыл начальнигы, ягъни мин үз өстемә алам. Бөтәһе өчен мин җавап бирәм. Безнең җитезлектән һәм көсебездән кеше гомере тора. Колледжны тамамлагач, армияда Тверь өлкәһендә Балагой районында хезмәт иттем. Армиядан кайткач, авиацион техник университетына укырга индем. Ундагы алган һөнәрем янгын хәвефһезлеге буенча инженер дип атала. Әлеге вакытта 2нче курста укып киләм. Да, пожалуйста. Хорошо, возьмите, пожалуйста. Елына 2 тапкыр сессия була. Шул сессияларга барып, без яңа технологияларны өйрәнәбез. Ни өчен безгә укырга кирәк һәм кабатлау кирәк? Чөнки дөньядагы техникалар үзгәреп тора, бөтенләй бер катмарлашып тора һәм безгә дә бу дөньядан артта калырга кирәкмәй. Үз-үзебезнең өстебездә эшләйбез һәм камиллашабыз. Проводит руководство УМБУ города Уфы. Условный пожар номер 2. Поняла, выключение проводит руководство МБУ. Защитник Кадировского по лечению готов. Давление 280 атмосфер. Понял. Пожалуйста, отвечайте. По получению сигнала о пожаре в караул выезжает к месту пожара. По прибытию руководитель тушения пожара принимает решающее направление, делается разведка, проверяется на наличие людей, на наличие пострадавших.
полную информацию передают в центральный пункт связи. При необходимости вызывают дополнительную силу. Для тушения пожара необходимо для начала обесточить здание от электричества, а также отключить газ. Ең башта без кеше гомере өчен яуаплыбыз һәм безнең физик әзерлектән безнең эштең һөтентәһе тора. Дежурда без бик күп вакыт бүләбез спортка һәм дежур эштән кайткач та спорт белән шөгыльләнәбез. Бәләкәйдән үк спорт белән шөгыльләндем. Саңгы шуырга ярата идем һәм ярышларда катнашып призлы урындар ала идем. Колледжның йыелма командаһында тордым. Шулай ук ярышларда катнаша идем. Колледжда укыганда шул белән шөгыльләндем. Республика асык чемпионатында чемпион исемен яулагайным. Безнең эш күп ягы белән кызыклы. Без техника белән күп эшләйбез. Эш нормативларын үтәйбез. Безнең беренче норматив ул тизлеккә киенү. Минең үземнең шәхси рекордым 17 секунд. 21 секундта кем өлгерә, ул бишле билдәһенә тапшыра. Шулай ук безнең тревога буенча тизлеккә сыгу. Шул йөрәктә сәм уята һәм нормативтарны шәбрәк башкарып буламы дип, шул безне тонуста тоталар. Безнең нормативтар күп инде бөтәһендә һанап үтеп булмай, бөтәһен һанай башлаһаң озак вакыт үтә. Теге кешеләр уйлаганса без йоклап ятабыз диләр инде. Без йоклап ятмайбыз, безнең һәрбер минутыбыз язылган. Сегодня мы как раз отработали вероятность возникновения пожара в учебном классе данной школы. Отработали Бер янгын икенчесенә охшаш түгел. Әмма һәрберһе ул тәҗрибә мәктәбе. Янгыннан кайткас без техниканы әзерләйбез. Әзерләп куйгас без булган янгынга тулы анализ яһайбыз. Анализды үзем үткәрәм. Һәм шулай ук безнең начальник белән бергә үткәрәбез. Күп вакыт халык белән эшләргә туры килә. Авыл буйлап памяткалар таратабыз. Мәктәпкә барып, укучылар белән дәрес үткәрәбез. Уларга шулай ук янгын хәвефсезлекләре буенча дәрес үткәрәбез инде. Яңгы сыкканда пожарныйга хәбәр итәргә кирәк. Телефон номеры 101, стационар номеры 01. Пожарныйлар безгә килгәч, алар бездә дәресләр үткәрәләр. Школдан чыкканда строй белән чыгабыз. Кул юеш, кул яулык белән, авыз белән танамны каплайбыз да чыгабыз. Безнең районда янгыннар бик күп түгел, чөнки безнең район бик зур да түгел бердән. Икенчедән, бәлки бездә янгын профилактика шәп үткәреләдер. Минең хезмәттәшләрем бик яхшы кешеләр. Без алар белән кайгыла да бергә, һәм шатлыкта да бергә булабыз. Без алар белән иң тирешеп, янгынга сыгабыз, авыр шартларда эшләйбез. Һәм гел авырлыкта гына бергә түгел, шулай ук шатлыкта бергә булабыз. Буш вакытта да бергә үткәрергә тырышабыз. Денис ул бик шаян малай һәм авыр сактарда да ярдәм итә. Чөнки каравылдың дуслыгы ул эштең һөҗүмтәһе. Азамат белән без бер төркемдә укыдык колледжда һәм мин аны күптән беләм. Бик яхшы малай. Илнур безнең алтын куллы кеше. Ул иретеп ябештирүче, безнең частьтең устаһы. Әлмирһез да каравылды күз алдында китерә алмый. Мин Дәүләкән районы Мәкәш авылында туып үстем. Ата-әсәем авылда яшәйләр. Әлеге вакытта хаклы ялдалар. Атаем гомер буе колхозда эшләне, механизатор булып, әсәем мәктәптә эшләне. Әлеге вакытта үзем Өфөлә яшәйм. Дежурдан һәм
Өфөлә эш булмаһа, ауылга кайтырга тырышам. Чөнки авылда ата-әсәйнең маллары күп, уларга ярдәм итәргә кирәк. Авылга кайткас, иң тәүдә мунса ягабыз. Шуннан соң инде уже алдарга сыгып ата-әсәйгә ярдәм итәм. Ата-әсәйемә мин зур рәхмәтлемен. Бәләкәйдән үк күп һөнәргә өйрәттеләр һәм авылда алган сынагым был эштә бик нык ярдәм итә. Минең тормыш девизым гел алга ынтылырга. Күбрәк белем алып, үз өстемдә эшләргә һәм кешеләргә кирәкле булырга.